Барыгызга да хәерле кич, мөхтәрәм телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе җомга көн чыгарылышы белән кабат зәңгәр экраннарда. Узып баручы көннәр яңалыклары турында атна информацион программасында сөйләрбез. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бүгенге чыгарылышта. Шәмәрдәндә Чиста ил федераль проекты буенча беренче объектта эшләр тәмамланды. 9 декабрь илебездә Ватан геройлары көне иде. Социалистик хезмәт герое Гөлбикә Кәримова турында махсус хәбәр. Иңелек рәсми хәбәр. Кичә район советы депутатларының чираттагы утырышы булып узды. Утырыш карауына керешкәнче район башлыгы Рәис Миннаханов районыбызның бер төркем хезмәт алдынгыларына, үзләренең олы юбилейларын билгеләп үтүчеләргә, Саба таңнары газет редакциясе һәм Саба дулкыннары телерадио компаниясе журналистларына бәйрәмнәре уңаеннан мактау кагазлары тапшырды. Депутатларны район ветераннар советы рәисе Фәнил Ильясов һәм инвалидлар оешмасы рәисе вазифаларын башкаручы Әмин Миннугуловлар белән таныштырды. Көн тәртибенә 4 эш каралган иде. Саба муниципаль районы уставына үзгәрешләр кертү турындагы мәсьәлә буенча район советының юридик бүлек начальнигы Альберт Миннекаев чыгыш ясады. Депутатлар финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Сыңгатов чыгышыннан соң Саба муниципаль районының 2021 елга һәм 2022-2023 елларның планчырына бюджетын расладылар. 2021 елга район бюджеты 1 миллиард 2002 миллион сум күләмендә расланды. Саба муниципаль районының Иштуган һәм Түбән Шытсу авыл җирлекләренең шикләре үзгәрү сәбәпле биләмәләрнең генераль планнарына үзгәрешләр кертелгән иде. Әлеге көн тәртибе буенча башкарма комитетының инфраструктура үсеше бүлеге начальнигы Илмир Рамазановка сөз бирелде. Җирлекләрнең яңа генераль планнары бер тавыштан расланды. Шуның белән сессия үзенең эшен төгәлләде. Шәмәрдәндә экология милли проекты буенча нефть калдыклары белән пычранган җирләрне чистарту эшләренең соңгы этабы төгәлләнде. Тулырак Әлфия Мөбәрәкова сюжетында. Бу биләме Шәмәрдән халкының җанын кыйнап торучы иң ямьсез ташландык урын иде. Быелгы җәйнең башында ук биредә чистарту эшләре башланды. Ул экология милли проекты кысаларында тормышка ашырылды һәм Татарстанда Чиста ил федераль проекты буенча ликвидацияләнгән беренче объект булды. Биредә үткәрелгән тикшерүләр җирнең ифрат дәрәҗәдә бузылуын күрсәтте. Мәсәлән, 259 квадрат метрда туфрак, тимер-бетон конструкцияләре ватыклары белән 1600 кубометр җир битум калдыклары белән капланган иде. 16000 квадрат метрдан артык урын грунт пычрагы белән пычранган иде. Эш киң кылач белән барды. Ниһаять Шәмәрдәннең бу ташландык урыны уңдырышлы туфрак белән капланды, яшел үлән чәчелде. Менә тиздән яз җитәр. Борда ям-яшел булып кар астыннан чыгар. Здесь были загрязненные земли, битумная свалка. Когда-то очень много битума, розливы, загрязненная земля. Мы произвели рекультивацию, вывезли загрязненного грунта порядка 7,5 тысяч кубов. Это только грунт загрязненный. Плюс 1600 кубов было чистого битума. Плюс демонтированы бетонные конструкции, разрушенные были. Соответственно, привезен новый грунт взамен того, что мы увезли и сдали на утилизацию. Также завезен плодородный слой, то есть земля плодородная, посеяна трава, удобрена эта земля. И также были высажены деревья. Шулай ук биләмәгә 78 төп агач, 180 төп куаклык утыртылды. Планлаштырылган 100% эшне уңышлы үти алды алар. Шушы көннәрдә биләмәне махсус комиссия карап, башкарылганнарга уңай бәя бирде. Безнең инде менә үзегез күрәсез, инде бу заключительный этапка без килеп җиттек. Безнең инде республика буенча 2 объект кергән иде. Бу национальный проектлар инде. Национальный проект буенча менә үзегез күрәсез, силәп киттеләр, рекультивация нарушенных земель. Безнең инде монда элекке вакытта менә шушы җирдә торган асфальтный заводларыбыз. Менә шушы линия буенча килә иде составлар, составтан выгружать битумнарны. Шул битумнарның бөтен пычрагы агып, бөтен җирләрне нарушать бетергәннәр иде. Бу эш күптән торды инде, монда инде бөтен системасы бөтен порушены, шушы битум безнең бу каналлар буенча агып, урманга агып чыккан иде бөтен җиргә. Төрле хәлләр булды инде, этләр батып булды шулай бердә инде. Менә быел шундый зур эшләнде. Аны менә, может быть, халык күреп тәптергәндер монда, потому что бу объем работы күрми, как бы безнең тормыш белән не связаны. Ну икенчедән карасан, шушы эшләрне эшләмичә булмый иде.
Потому что аның экологиягынан да бик каты проблемалар килә. Икенчедән менә бу җир уже әзерләнгән җир. Без уйлыйбыз инде бу подпроизводственные цели дип атала инде. Җирләрне можно использовать в дальнейшем инде уже производство өчен инде. 9 декабрь илебездә Ватан геройлары көне буларак билгеләп үтелә. Россиядә бу көнне чын батырларны искә алып, хәтер яңарталар. Советлар Союзы социалистик хезмәт геройларын, изге Георгий һәм Дон орденнары кавалерларын хөрмәтлиләр. Социалистик хезмәт герое Гөлбикә Кәримованы Ватан геройлары көне алдыннан Теләче һәм Саба районнары җитәкчеләре тәбрикләде. 1938 елда туган Гөлбикә апа 14 яшендә үзәк фермасына сыер саварга килә. Кул белән ишәр тапкыр сыер савуда куркытмый аны. Жаны тәне белән тырышып, бирелеп, үз хезмәтен башкара. Орденнар, мактау кәгазьләре, социалистик хезмәт герое исеме алырга дигән максатта куймый. Күңел биреп эшләгән эшнең исә һәр вакытта да матур нәтиҗәсе була. 1966 елда ул Ленин ордены белән бүләкләнә. Елына бер сыердан уртача 5700 килограмм сөт савып ала. Һәм бу вакытта бик зур күрсәткеч булып санала. 1971 ел исә аның өчен аеруча куанычлар китерә. Социалистик хезмәт герое исеме бирелә. Берничә көннән соң бик көтеп алган улы Рафаил туа. Гөлбикә апа үзе эшләгән шырларны бүгенгедәй ап-ачык итеп хәтерли һәм сагынып искә ала. Мен кірген вақытта башта 12 генә, аннары 16 иттеләр, аннары 25 сыйыр иттеләр. Кул белән саудык, 19 ел кул белән саудым. Аннары аппаратка киләделәр инде. Менә аннары эшләр җиңеләйде инде. Башта бөтен эшне бит кул белән эшләдек инде. Тирес түгүдә, ашатуда, су эчерүдә бөтенесен. Аннан соң инде бераз эш җиңеләйде инде. Аллага шөкер. Фирмага 7 класс бетергәч эшкә барган идем. Пенсияга чыккан шунда эшләдем. 65 елда Ленин ордены бирделәр. 71 елда социалистик хезмәт герое исеме бирделәр миңа. Хезмәтемне һәр вакыт күрделәр, бәяләделәр ди Гөлбикә апа. 1976 елда КПССның 25-нче съездына делегат итеп сайлана. 7 мәртәбә Мәскәүдә булып, 6 тапкыр Ленин мавзолеенда булу бик сирәкләр өлешенә тигән бәхет. Шушы вакыйгаларның, илебез, республикабыз җитәкчеләре белән очрашуларның, кабул итүләрнең якты истәлеге булып, бик күп фотографиялар саклана. Социалистик хезмәт герое Гөлбикә Кәримова Теләче һәм Саба районнары өчен бик хөрмәтле шәхес. Аны яраталар, хөрмәт итәләр. Ватан геройлары көне белән тәбрикләргә дә Теләче һәм Саба районнары җитәкчеләре бергә килде. Аңа чәчәк бәйләмнәре, бүләкләр тапшырылды. Гөлбикә апа кебек хезмәт батырларының үрнәге ул мәңгелек. Бүгенге көндә дә шундый тырыш яшьләребез булу исә аеруча сөенечле. Башта шуны әйтергә тиешмен. Бүген дәүләтебез күләмендә геройлар көне билгеләп үтелә. Без бик шатбыз. Безнең районыбызда, Сава районында берлектә Гөлбикә апабыз бар, героебыз бар. Мен аның белән үзем 80 еллар уртасында очрашкан кеше, эш белән райкомнан Ленин совхозына партком секретары булып килгәндә Гөлбикә апа безнең сыер сава иде. Аның бүген паспортында эш кенәгәсендә 2 генә юл бар. Сыер савучы булып килде һәм сыер савучы булып китте. Бик Тинак апа, Булган апа һәм инде үз эшен һәр вакытта даган тиешле итеп җиренә җиткереп башкара торган кеше. Мин икеләтә эшләтә шатмын, чөнки бүген дә аның белән аралашып ясыйбыз. Менә бүген семьясына килдек. Башка көннәрдә килгәләп торабыз, очрашканда сөйләшәбез, чөнки сөйләшергә, аралашырга безнең сүзләр бар. Инде бүгенге көнгә килгәндә, әлбәттә, андай кешеләр бар, әйтергә кирәк, чөнки яңа технологиялар керүгә карамастан, һәр вакытта дагы ул бу очракта без сыер савучылар турында сөйләшәбез. Ул кеше факторына бәйләнгән эш булып калды. Бүген дә шулай. Робот буламы, башкасы буламы? Чөнки тире без хайван белән эшлибез, тирлек белән эшлибез. Андый кешеләр безнең районда да, Саба районында да, гомумән республикада күп. Чөнки инде менә быел беренче мәртәбә республика сыер савучылар 6200 килограмм сиген узып эшлиләр. Саба районында инде икенче тагы да зоррак сан, без дә шул 6000 тирәсенә җитеп киләбез. Алга таба матур итеп менә шушындый геройларыбыз белән, Гөлбикә апалар белән, Фәридә апалар белән, Наилә апалар белән аралашып яшәргә ясен. Алар бөтенесен бергә җыйсаң, үзләре шушындый бер районыбызның 2 районында горурлыгы, гомумән республикабызның горурлыгы. Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов да Гөлбикә апага иң ихлас котлауларын җиткерде. Чыннан да безнең инде Гөлбикә апа белән тыгыз элемтәдә торабыз. 2018 елны
Ал юбилейінде болдық 80 яшында район делегациясы белән килеп аның үйләрендә барып құтлап килдек, зур мәҗлесләрендә катнаштык. Мен инде үземнән чыгып шуны гына әйтәсем килә. Гөлбикә апа, һәр нинди технологиялар булмаса да, алдынгы технологияларга кирдек. Сөтләр дә күбрәк савыладыр инде. Әлбәттә, менә ул чор кешеләрнең хезмәте шуннан да шушы күбесенчә кул хезмәте булган инде. Алар үзләрен жәлләмичә, армый, талмыйча шушы иртәбаштан шушы фермаларга юллар тотып, илнең күпмедер киләчәгенә нигез салган кешеләр дип исәплим. Шуны да әйтеп китәргә кирәк. Һәрбер хезмәтнең нинди генә технология булмасын, хәзер алдага әйтеп киткән мисалларга килгәндә инде, аның артында барыбер дә кеше кала, аның хезмәте. Ел менә Гөлбикә апаның инде хезмәте безнең инде дәүләт тарафыннан да улы бәя алды. Ул безнең социалистик хезмәт герое иясе. Аллага шөкер, безнең Саба районында ул үзе Саба районында ул вакытта Карашин авылы Саба районына кергән, Саба районында үсеп шушы Ленин совхозында тормыш юлын дәвам итеп, аның трудовой кенәгәсендә дә, хезмәт кенәгәсендә дә әйтергә кирәк, 2 генә язу, принят доярки и шушы нидә эштән азат ителгәндә 1-2 запись кына диделәр инде. Әлбәттә, Гөлбикә апа, мөхтәрәм әби бүгенге көндә сөйкемле әни, Аллага шөкер, бик матур тормышларда яшиләр. Мин аларга шушы тормышларын, шушы дәрәҗәдә дәвам итүләрен теләп калырым. Алла бирсә, исән сау гына булып, киләчәктә дә без шулай итеп аралашырбыз дип ышанып каласым килә. Бик зур рәхмәт. Гөлбикә апа орден медальләргә лаек сыер савышы, социалистик хезмәт герое булса да, туганнары өчен бик тә кадерле туган апа. Ярдәмләшеп, матур итеп яшиләр. Гөлбикә апаның уңышлары, шатлыклары алар өчен дә сөенеч. Минем әни белән Гөлбикә апа бер туган апалы сеңлеләр. Без алар белән бик якын аралашабыз. Көн сайын дип әйтмәсән дә, атна 2 мәртәбә гел күрешеп торабыз, бер-безгә ярдәм итеп, киңәшләрен сорап. Аның малайы Рафаил, мен дуайрын булып чыга бит инде. Без аның бөтен эшләрне бергәләп очрашып, бергә эшлибез, бер-безгә ярдәм итәбез. Ул миңа килә, мин аларга киләм дигән кебек инде. Бәйрәмдәге эшедә, нидә без бергә инде безнең. Социалистик хезмәт герое Гөлбикә апа Кәримова һәрчә хөрмәт, кайгырту тоеп яши. Бәхетле, тыныч картлыгына сөенеп, мең шөкер итә. Үзен олылап килүчеләрне дә рәхмәтләр әйтеп, изге теләкләр теләп озатып калды. Тәэсир төзелүнең 100 еллыгы уңайыннан Саба ЗАГС идарәсендә 100нче гаилә теркәлде. Бәхетле парлар Байлар Сабасыннан Нәфис Захидуллин белән Нырты авылы кызы Ләйлә Галимова иде. Тәэсирның 100 еллыгы уңайыннан истәлекле билгене, бүләкләрне район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов тапшырды. Чираттагы сюжет шул хакта. Бүген безнең залда зур тантана. Байлар сабы яңа яшь гаилә туа. Ләйлә һәм Нәфис Захидуллиннар иң бәхетле яшь гаилә. 100нче пар булып язылышы тантанасы алар өчен икеләтә шатлыклы. Саба Казан юлында танышкан пар бер күрүдә бер-берсенә гашыйк була. Озак очрашып йөрмиләр, 6 айдан соң сөеклесенә тәкъдим ясый. Нәфис гаиләдә беренче бала Сабагаз идарәсендә эшли. Ләйлә Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгында хезмәт куя. Икесе дә диндә булгач, туйны да шәригать кушканча уздырга дигән фикергә киләләр. Захидуллинарга ТССРның истәлекле билгесен Марат Кәримов тапшырды. Яшь хуҗабикәгә тәмле сыйлар әзерләү өчен яхшы савыт Сабада бар. Яңа тормыш башлаучы гаилә өчен бу да кирәкле бүләкләрнең берсе. Әтигәни, әби-бабайлар балаларына карата бары тик изге теләктә. Тантана барышында алар да үзләренең хәер фатихасын бирде. Бәхетле гаиләгә нигез, сөю һәм хөрмәт белән салына. Матур мәхәббәт тарихын игелекле балалар дәвам итсен.
Жер шарында жылытырға жете әниләрнең йөрәк җылысы. 29 ноябрьдә илебездә зур бәйрәм әниләр көне билгеләп үтелде. Әлеге дата Россия президентының 1998 ел 30 гыйнварында чыккан указы нигезендә барлыкка килә. Бу көнне иң газиз кешеләребез хөрмәтенә күп төрле чаралар оештырыла. Шуларның берсе район мәдәният йортында узды. Мәдәният йорты фаясы гармун моңнарына күмелгән. Бәйрәмгә килүчеләрне матур көйләр белән каршы ала. Шунда ук районыбызның музей һәм китапхана хезмәткәрләре тарафыннан әни һәм бала образын чагылдырып күргәзмәдә эшли. Аңа карап әниләрнең күңелләре ерак яшьлекләренә, бала үстергән чырларга кайтып килгәндер мөгаен. Бәйрәм чарасына төрле елларда ана даны медален алучы аналар чакырылган иде. Алар арасында төрле тармакларда эшләп лаеклы юлга чыккан тыл һәм хезмәт ветераннары, бүгенге көндә яхшы нәтиҗәләргә ирешеп эшләүче әниләр дә бар. Һәр кайсының үз тормыш юлы, үз язмышы. Һәр кайсы балалар тәрбияләп үстергән, авырлыкларына карамыйча тормыш йөген тарткан. Һәм менә бүген аларның бер өлеше бәйрәм түрендә. Фәйма Пашакирова 5 егет әнисе, 40 елдан артык хезмәт стажы бар. Бүгенге көндә ул балаларының кадер-хөрмәтендә яши. Сүз уңаеннан эстрада күгендә кабынып килүче йолдыз Илнат Фархуллин Фәйма апаның 5 улының берсе. Оныклар бар, балалар. Хәзер башта читим булды инде үстергән вакытта. Элек бит инде бер көн эштән калу юк иде. Хәзер шуларның рәхәтен күрәбез инде балаларның. Кайтып йөриләр, кайталар, Аллага шөкер. Яндагылары янда тора инде, илгизләр белән яшибез. Берсе Бигәнәйдә, берсе Мариилда, икесе Казанда. Җидонок барай. Кызлар, малайларныкы кызлар, бер малай, бер кыз алып кайталар. Үзем кызларны күрмәдем инде, малайларым кызларга бергесез булдылар инде. Аллага шөкер, киленнәрем дә бик әйбәт. Авыл кызлары мишәргә белмичә торалар. Тимершык авылыннан Зәнфирә Панрулина гомерен мөгаллимлек хезмәтенә багышлаган. Бүген ул да бәйрәм кунагы. Мин Тимершык урта мәктәбендә балаларга 38 ел белем һәм тәрбия бирдем. Мәктәбемне, укучыларымны, укытучыларымны, әти-әниләрне бик яратып эшләдем. Хәзерге вакытта да күңелем һаман мәктәптә, бик сагынып яшим. Хәзерге вакытта инде мин 6 ел лаеклы ялда 3 бала тәрбияләп үстердек, тормыш иптәшем елдар белән. 2 кызым үз юлымны сайлады, укытучы булдылар. Улым Саба Арена спорт комплексында эшли. Алар инде ишесе дәген гаиләле. 5 оныгым бар. Балаларымның эшләргә эшләре бар, торы урыннары бар. Рәхәтләнеп, яратып сөяргә балалары бар. Аллага шөкер. Барлык әниләрне дә, барлык хатын-кызларны мин бүгенгә олы бәйрәм белән котлыйм. Ходай Тәгалә илләребезгә тынычлык бирсен иде. Җиргә икмәк бирсен иде. Бу вазгыять исән-сау гына безне хәвеф-хәтәрсез генә үткәреп җибәрсен иде инде. Сәламәтлек, бәхет, шатлык, куанышлар барлык әниләргә дәген насыйп булсын иде. Байлар сабасыннан Ләйсән Билалова үзен бәхетле саный. Әниләр өчен иң зур куаныч балалар уңышы ди. Әниләр көне минем өчен бик истәлекле бәйрәм, чөнки мин әни булып нәкъ 1 ел үткәч, 98 елда бу бәйрәм барлыкка килде. Гомумән хатын-кыз тормышындагы иң зур вакыйга ул әни булу. Мин үзем бик бәхетле әни, Аллага шөкер. Минем Аллаһ Тәгалә бүләк иткән кызым да, улым да бар. Кызыма инде бүгенге көндә 23 яшь, улыма 19 яшь. Алар инде үсеп, хәзер үз юлларын табы, белем алалар бүгенге көндә икесе дә. Кызыбыз Зилә Мәскәү шәһәрендә магистратураның 2нче курсында белем ала. Улым инде бакалаврның 2нче курсында Казан шәһәрендә. Һәм инде Аллага шөкер, икесе дә безне куандырып, сөендереп, әни буларак безгә бик күп шатлык, куаныч, сөенеч биреп яшиләр. Һәм инде мин балаларыма бик рәхмәтле. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле, менә шундай кадерле, яраткан әни итеп мине күрә алуларына, һәм аларның изге теләкләрен, шуларның шатлык, сөенечләрен күреп яшибез. Гомумән гомернең 2нче өлеше әни булу белән башлана икән дип уйлыйм инде мин үзем. Һәм иң зур куаныч балаңның куанычы.
балаңның уңышлары, менә шул уңышларга куанып, бүтән әниләргә исән-сау булып, матур итеп, тигезлектә балаларыбызны үстереп, игелекләрен күреп, яшәргә насыйп итсен иде. Бик күп әниләр белән очраштым бүген үземә. Бик күп сабак гыйбрәт алдым. Чөнки менә шушы сары арбаны тартып, басуда бәби үстергән, хәтта бәби тапкан кешеләр бар. Әниләр килде бүген безнең залда утыралар алар. Һәм һәрберсе шул юлны үткән, бик күп авырлык белән, бик күп хезмәт, бик күп күз нуры түгеп балалар үстерелгән. Бүгенге көндә алар дөньяның төрле җирләрендә яшиләр. Һәм әнигә әлбәттә инде менә көн сайын дуга кылып, балаңа бәхет теләп отыру инде ул олы бәхет. Әниләрне бәйрәм белән Саба муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов тәбрикләде. Дәүләт бүләгенә ия булучы хатын-кызларыбызны котлады. Хезмәтләрендә нәтиҗәләргә ирешкән хатын-кызларны Тайсырга 100 ел медале белән бүләкләде. Шулай ук район хатын-кызлар советы үткәргән бәйгедә җиңүчеләрне котлау тантанасы да сәхнә түрендә узды. Алга таба бәйрәм әниләрне хөрмәтләп Созвездие йолдызлык фестивалендә катнашучы балаларның концерты белән дәвам итте. Оҗмах аналарның аяк астында дигән мәкаль яши татарда. Адәм баласы шушы алтын сүзләргә тугры калып, кадерле кешесен хөрмәтләргә тырыша. Аерым кешенең генә түгел, ә җәмгыять өчен дә олы бурыч ул. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе әниләр көне уңайыннан чын күңелдән теләгем, әниемә бүләгем дигән исем астында видео котлауларга бәйге үткәргән иде. Йомгак ясалып, нәтиҗәләр чыгарылса да, бәйгегә дигән материаллар килү дәвам итте. Әлбәттә, без аларның берсен дә игътибардан калдырмадык. Әниләргә карата җылы сүзләрне көндә әйтү кирәк. Алар безнең иң кадерле кешеләрбез. Тагын 2 видео материалны сезнең хөкемгә тапшырабыз. Көннәр якты булсын өчен. Йокы тәмле булсын өчен. Ашлар тәмле булсын өчен. Дөнья ямьле булсын өчен. Җил дауылдан саклар өчен. Гөлләр матур булсын өчен. Әни кирәк, әни кирәк, әни кирәк. Бәйрәм белән әнием. Әни диеп язып куйдым. Яңа яуган ак карга. Таптамагыз, һич ярамый әни сүзен таптарга. Салкын кышларга кирип барганда, без иң җылы һәм якты бәйрәмнәрнең берсен әниләр көнен билгеләп үтәбез. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән, безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизләребезгә нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Тормышыбыз бизәге булган әниләребез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Мәхәббәтегез, назыгыз һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүегез өчен сезнең алда баш иябез. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Сезгә озын гомер, имин көннәр, балаларыгызның куанычларын гына күреп яшәүегезне телибез. Күңелегез тыныч, килер көннәрегез матур һәм һәр чак бәхетле булсын. Бәйрәм белә сезне, кадерледән кадерлеләребез.
Усалладан соккарысын. Осаданны босынысın. Тümler yoktu bosınısın. Dünya yemne bosınısın. Мама, с праздником тебя, ты одна такая, как же я люблю тебя, ты самая родная. Әниләрне яратабыз, тынмыйбыз, исәнлек, саулык, теләк, бәлән белән котылыйбыз. Милая, вот она, мамочка моя, знай, что очень сильно, я люблю тебя. Все цветы до света, только ты, я тебя. Самая хорошая мамочка моя. Утром маму разбужу, здравствуй, мамочка, скажу. Ах, какая мама, загляди прямо. Ах, какая мама, загляди прямо. Очень я тебя люблю и наглядную мою. Ах, какая мама, загляди прямо. Ах, какая мама, загляди прямо. Ты со мною песню спой, и сегодня пошли спой. Ах, какая мама, загляди прямо. Ах, какая мама, загляди прямо. Видеоны әзерләделәр сәламәтлекләре шикләнгән Саба интернат мәктәбе укытучылары Сабирова Нурия Корбангали кызы һәм Давлетова Рәмзия Вакыйф кызы. Шушы көннәрдә Шәмәрдән мәдәният йортында сезон ачу концерты булды. Елның Шәмәрдән авыл мәдәният йорты үзешчәннәре яңа сезонга зур хәзерлек белән киләләр. Мәдәният йортында эшләүчеләр халык арасыннан үзешчәннәрне җыеп, аларга сәхнә серләрен өйрәтәләр, җырларга, моңга, биюгә булган осталыкларын тамашачыларга тәкъдим итәләр. Ул быел да нәкъ шулай булды. Ә инде төп тема итеп алар илдәге, дөньядагы котырган чир коронавирусны төп тема итеп алганнар иде. Сәхнә бизәлеше, үзешчәннәрнең һәр чыгышы югары зауык белән әзерләнгән. Сәхнәдә чыгыш ясаучы Илнур Ибрахимов, Рушания Хаҗиева, Гөлүсә Зәйнетдинова, Сония Миннебаева, Альбина Гаврилова, Клара Валиуллиналар инде күптән халык мәхәббәтен яуладылар. Шәмәрдән мәдәният йорты үзешчәннәренә алдагы көннәрдә дә зур уңышлар теләп калабыз. Ә хәзер спорт яңалыкларына күзәтү ясарбыз. 27 ноябрь көнне Саба спорт комплексында 2007 елга һәм оннан да яшьрәк көрәшчеләр арасында район ярышы булып узды. Чара халыклар бердәмлеге көненә багышланды. Бәйгегә 60-тан артык спортчы белән 10 команда килгән иде. Аларны районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Алим спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов, көрәш тренерлары Дилүз Закиров, Илдар Ермалаев сәламләде. Илдар Ермалаев баш хөкемдар вазифасын башкарды. Бәйге спорт комплексының көрәшләр залында үткәрелде. Яшь көрәшчеләр 25-25
27, 29, 32, 36, 40, 43, 46, 50, 55, 60 килограммга кадәр һәм 60-тан югары үлчәү авырлыкларында көч сынашты. Җиңүчеләр һәр үлчәү категориясында билгеләнде. Улыяздан Ризван Хужахмәтов, Собадан Рөстәм Хаҗиев, Фәнзил Зиннатуллин, Тимирхан Әхмәтов, Шыңардан Самир Захидуллин, Артем Варламов, Симеттән Рияз Низамиев, Икшермәдән Данил Дворников, Тимур Назаров, Әскәр Усманов, Собабаштан Ильяс Габдрахманов, Динияр Хазбиев, Тимиршыктан Данис Канафиевлар җиңүчеләр исемлегендә. Шушы көннәрдә Шәмәрдәндә Саба муниципаль районының волейбол федерациясе рәисе кубогына турнир узды. Чараны ачу тантанасында муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов, Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, районның волейбол федерациясе рәисе Фәниз Вәлиев, спорт ветераны волейбол буенча ир-ат командалар җыелмасы вәкиле Марс Сабировлар катнашты. Турнирда Тимиршык, Симет, Шәмәрдән, Корсабаш, Эзмә, Сатыш, Лесхоз командалары волейболчылары көч сынашты. Турнир нәтиҗәләре буенча 3нче урынга Симет, 2нче урынга Тимиршык уенчылары, 1нче урынга Шәмәрдәнлеләр лаек булды. Шулай ук иң яхшы уенчылар да билгеләнде. Шәмәрдән командасыннан Анжелика Сабирова, Симет командасыннан Зифа Дәүлиева, Тимиршык командасыннан Нәзилә Фатыйхова шушы титулга ия булды. 5 декабрь көнне Бойлар Сабасы үзәк шугалагында Саба муниципаль районының ирләр командалары арасында алкалы хоккей буенча ярышлар узды. Бу сезон ачылышы уеннары иде. Уенчыларны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сәламләде. 3 команда бузда үзара көч сынашты. Ачык һавада уенчылар өчен бу күптән көтелгән очрашу иде. Шуңа күрә һәрберсе зур канәгатьлек һәм теләк белән уенда катнашты. Көндәш капкасына кертелгән һәрбер алка командаларның уен көчен арттырды. Уен нәтиҗәсенә килсәк, 3нче урынны Ястребы, 2нче урынны Мишәбаш, 1нче урынны ВДПОның Вымпел командалары алды. Сез Саба Дулкыннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Борчыган сораулар, проблемалар булса, алар турында Саба Дулкыннары телевидениесенә мөрәҗәгать итә аласыз. Атна информацион программасында аларны бергәләп хәл итәргә тырышырбыз. Белешмәләр өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Әгәр дә атна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Хәзер эфирыбызны реклама дәвам итә, аннан соң җырлы бүләк тапшыруы. Яраткан илебездә һәр кем тыныч, яхшы һәм мул тормышта яшәсен. Безнең белән калыгыз.